Тапшырының алдағы кытлау сәләмен біз зор ширкли авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 66 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Сулейманова Рәйсә Ризван кызы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Рәшид, кызлары Мөнирә тормыш иптәше Ринат, Минзилә тормыш иптәше Хамид, улы Лекман, килене Алисә, оныклары Нурия, Наилә, Рәсим, Ислам, Мәдинә, Мәрьям, Амира котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз фәрештәбез 1952 елның 9 октябрендә 7 балалы гаиләдә икенчесе булып, якты дөньяга аваз сала. Ишле гаиләдә дөрес тәрбия алып, кечкенәдән үк эшкә чыныгып үсә. Бары 8 сыйныфны тәмамлап, хезмәт юлын тимер юлда башлап җибәрә. 1977 елны әтиебез Рәшид Матулловичны очратып, матур гаиләләрен коралар. Яшь гаилә бер кашыктан диярлек тормыш башлап җибәреп, бөтен авырлыкларын да җиңеп, бергә инде менә 46 ел тату гомер кичерәләр. Олы хәрефтән әти-әни булып яшәп, алар безне, 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Бүген инде үзебез олыгаеп, үз гаиләләребез белән яшәсәк тә, әнкәйгә кайткан саен без йоклап торганчы аның инде кайнар пәрәмәчәләре өстәлдә пешкән була. Килгән кунакларны җылы каршы ала, ашатып эшермичә гомердә өйдән җибәрми. Хак Тәгалә ярдәме белән 2010 елны хаҗ сәфәренә барарга да аңа насыйплар булды. Кылган хаҗлары кабуллардан булып, олуг әҗер-саваплар Раббым аңа насыйплар булсын. Яратканыбыз безнең, сине чын күңелебездән туган көнең белән тәбрик итәбез. Өебезнең нуры булып, сәламәт һәм бәхетле булып, безнең бәхет шатлыкларыбызга куанып, бик озак туган йортыбызның утларын сүндермичә яшәвеңне телибез. Тәннәрең сызлау газапларны күрмәсен, җаның тыныч, урының түрдә булсын әниебез. Безгә яшәү өчен көчләр истәп, үзеңнең акыллы киңәшләрең белән ярдәм итеп, яшәүләр насыйп булсын. Безгә биргән яхшы тәрбияләрең өчен, йокысыз төннәрең, ару белмәс беләгең, нурлар сибеп торган йөзләрең өчен рәхмәт әниебез. Мең яшә, сөенеп яшә, син безгә бик кирәк. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул, иксез, шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен, сиңа юллыйбыз теләкләрнең изгеләрен. Әни диеп дәше шундый рәхәт, рәхмәт әни, барчабыздан рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең, һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Кадерле Рәйсә Ризвановна, баланыкларыгыз сезне нык сагынып, матур җыр бәйрәм хөрмәтенә бүләккә юллыйлар. Кабул итегез. Құтлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемеші әни үскән шақта, төрле
şaklarыбыз bulladır. Yaxşılıklarını bizge birdin. Sinden güne urne qalğanыбыз. Rahmetim zor sina uzak yaşa. Bizge bitsin bek zor yuvanış. Arıp talsak turmuş yollarında. Sen bar eli bizge tayanır. Yaşalıyani bizning üçün. Bu biteli ömür uğratası. Yakınların balaların bilen. Köp ömürler bulsun ötesi. Rahmetim zor sina uzak yaşa. Bitsin bek zor yuvanış. Arıp talsak turmuş yollarında. Sen bar eli bizge tayanış. Rahmetim zor sina uzak yaşa. Bizge bitsin bek zor yuvanış. Talsak turmuş yollarında. Sen bar eli bizge tayanış. Arıp talsak turmuş yollarında. Sen bar eli bizge tayanış. Sen bar eli bizge tayanır.